Ул 21-нче елгы ачлыкны, колхозлашу чорын, сугышның дәһшәтле елларын кичергән. Шишмә авылының ак әбисе Зәйнәп Шәмсетдин кызы Кәримовага бу көннәрдә 100 яшь тулды. Гасыр яшьтәше белән безнең корреспондентларыбыз да очрашып кайтты. Зәйнәп әби белән искән җилләр кебек үткән 100 еллык гомер йомгагын сүтәргә керештек. Нарасы чагы ачлык елларга туры килеп, яшьлеге колхоз эшендә узган. 5 яшендә ятим калып, тормышның бөтен ачысын тоеп, фәкыйрьлекне үз җилкәсендә татыган ул. Әнисе Хөсүмҗан апа вафат булгач, 5 бала ятим кала. Озакта үтми әтисе Шәмсетдин дә вафат була. Тормышның барлык кыенлыгы гаиләдәге олы бала Зәйнәпкә төшә. Allah'a şükür. Ağrımda uzdurdum, cingilinde uzdurdum. Allah'a şükür. Ne ağırlık bulsa da sıyırdan, sarıktan yazmadım Allah'a şükür. Cangız kumar etken çağında da. Allah'a şükür. Гаилә кырып яши башлагач сугыш башлана. Тормыш иптәшен фронтка озаткач, бөек җиңүне якынлаштырып, көне-төне күмәк хуҗалыкта эшли. Бөтен ирләр эшен башкардым дип искә ала Зәйнәп әби. Gelilerinde onlarga kilse koydu kiven koydum. Kılat kiven koydum. Onlarısın kortlar işlerge halinden gelmeyeceklerini bizden dışka kuşalar ıslufniga savaşık bulup işledim anda. Islufniga savaşık bulup nine eretti, bana şulay işledik başlaygına ait veriptir deyip. Şunda işledim. Onlarısın kurdan koyta başladı birtik bulgaçtan birtik ne kurdan koytkan çağında Hafize bir şeyler geldi. Şulaydı suur Zeynep deyildi, sin suur deyildi. Birtik ne suurdum. Mine aytti, cingil gene kinkirek ol deydi. Cingil ne gene kinkirek ol deydi. Suurgan vakitte kinkireknin canından tişmey, başından gına varıp düşede, şipçi saygın düşediydi. Min şu kinkirek bilen suurup, Livatırga 3 yıl, livatır işigen flak bilen ilkti bir şey etkel. Şunun için kızım Allah'a şükür derecemde durmazdılar da rahmet çalsın. Зәйнәп әбигә тормыш сынауларын әзерләп кенә тора. Тормыш иптәше сугышта һәлак була. Зәйнәп Шәмсетдин кызы 3 бала белән тулкыла. Сыңар канаты белән балаларны үстереп, улы тормыш юлына бастыра. Матур гына гомер кичергәндә 42 яшендә улы вафат була. Янгын чыгып, йорт җире янып китә. Yaxşı tərbiyə aladı, qaradı, iş bala bulsaq da yaxşı tərbiyə aladı. Əbi bilən baba idəli, əbzi zuğuşqa gitkeşdən, onlarını qaradı. Onlarısın, üzümüzlərini javayıq, onda kirəydik. 2 yıl bir yağın veritdik, qışını çıxaydik. Onlarısın, əbi bilə babayını da qararqa doğru gildindi. Zor bala bularak mənə kübrəgləkdindi. Yani ənin tərbiyəsini, indi bir sağlarqa tırışdım, çulunqayla üzüm xizmət içəndə, çulunqayla etdim, tırışdım, indi ənin isənliyə işə. Çolun için 100 yaşına gittim, Allah'a şükür. Bəlik ilə biz Allah'a şükür şatlanıb, qarşıla, şuşulay şatlanıb bizini. Үзенең тормыш юлын әби бик ачык искә ала. Әллә кайчан вафат булган авылдашларын барлап, рухларына изге дугаларын юллый ул. Югыйсә укый яза белми үзе. Ләкин Коръән Кәримне аят сүрәләрне укырга төшемдә өйрәттеләр ди ул. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Dualar yardım birdi. Onlarısın kişiye yardım ettim, bir yardım ettim, kişiye yardımga buluştum. Ve şunun için dualarına rahmetlerini küp aldım. Şularının rahmeti de Allah'a şükür. Allah'a şükür. Бүгенге тормышы белән Зәйнәп әби бик канәгать. Аллаһы Тәгаләнең озын гомер белән бергә кырыштай сәламәтлек биргәненә шөкр итә. Бер кайчан хастахана юлын таптамадым ди ул. Хәзер исә колагым гына ишетми башлады ди шаяртып. Әбиебез бик әле яхшы хәлдә хәзерге вакытта 100 яшендә кебек тә түгел. Хәзер дә безгә бик киңәшләр дә кирәк, үзе дә бик кирәк аның безгә. Минем 2 кызым бар инде, аларны тәрбия алучы күбрәк. Алар инде тоже бик өметләнәләр әле тагын әби яшәсен диләр, яшәргә телибез Аллаһы Тәгаләдән. Усаллыгын күрмәдеген киң-киңлеге әйбәт әби булып үстерде инде безне. Безнең әби кичкеләрдән дөгарлы булды, безне затып каршы алып, бигин көндә затып шулай каршы алып, тәрәзәдән карап каршы ала. Дыгалар өйрәндек без анардан. Менә хәзер аның хатыны Рушания намазга басты. Шушы җиңәшия biz өйрәтте аны намазга басырга. Барыбызга да шундый изге дыгаларын өйрәтте. Бик авырлыклар күрде инде ул. Анда сөйләп әйтеп бетерә торганда түгел инде.
ул вакытларда сугыштан соңгы елларда ашарга да жүк бит инде, кием дә жүк. Шулай булса да ул бик тырышып эшләп, көне төне эшләп, минем каеннам әни белән икәү, минем каеннам вафат инде күптәннән. Икесе бергә дус ахирәтләр булып шулай балаларын аякка бастырып шушылай яшәдек без аның белән. 100 яшь тулуга да карамастан Зәйнәп әбинең хәтере яхшы. Үткәннәрне барлап, барысын да тәфсилләп сөйли ала. Балалары үзен карап тәрбияләп тора. Бүген аның 9 оныгы, 13 оныкчыгы, инде аларның да баласы бар. Бүген Зәйнәп әби оныгы Якуб, килененең килене Рушания тәрбиясендә яши. Jatsam urnum yakşı, sırsam aşım yakşı. Allah'a şükür. Bana kızlarım var, kızlarım da büyük zorlu Allah'a şükür. Kızlarım da bizim bilip kaçıp girerler, korsa bilip çakla balalar Allah'a şükür. Korsayvan kenem de Allah'a şükür. Nigisiyim de, terbiyem de, olanlarım koruyor Allah'a şükür. Alnımda cennet atlı rızıklar arşıyalsan külesen nestaşa. Ызау яшәүнең сирен изгелекләр кылып яшәүдә күрә Зәйнәп әби. Гасыр яшьтәше дөньяларга иминлек теләп, дуга кылып гомер кичерә.